тәмле көрәш. Достар, тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында бездә музыкантлар, бездә автор башкаручылар Ринат Гыйльфанов һәм Альберт Исмаил җырлап бергә пешерәчәкбез, монда кыздырачакбыз Алла бирсә табалар белән. Көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш тапшыру айда. Ай-яй-яй-яй, тәмле көрәш. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.